Әлифба. Bir бала атасына: «Әти, син үзең күзлек киеп китап укыйсың бит. Миңа да бер күзлек алып бирсәнә. Мин дә китап укыр идем», – диде. Атасы: «Ярар, улым, мин сиңа күзлек алырмын. Ләкин ул балалар күзлеге генә булыр», – дип, улына бер әлифба китабы алып бирде. Бу Габдулла Тукайдан. Нинди китап балалар күзлеге? Әлифба китабы балалар күзлеге. Әлифба нинди тәрәзәне ача? Күңелнең дә тәрәзәсе була, ди әти миңа. Укы, зур үс, һәм аңардан күренер бөтен дөнья. Нәҗип Мадьяровтан.